Исмәгыйлова, Көйіргәді районынан. Мин бәләкәйдән үк йырларга яратам. Иң матур күлдәгемде киеп, көзгө алдына басып, телевизор пультын кулыма алып йырлай инем. Шул вакытта мин үземде иң якты йондыз итеп тоя инем. Хыялдарымды тормышка ашырырга вакыт җитте дип уйлыйм. Әлеге көндә Өфе дәүләт нефть-техник университетында белем алам. Конкурста катнашуымның сәбәбе йөрәгемдән ургылып сыккан моңдарымды, йырларымды халкыма бүләк итү. Мөлдерәмә күңел тулышканада, күз яшьтәрем ташып түгел бары һиңә кайтамасай бәгърем, кайгылардан әгәр бөгел үпкәләмәсәй һиңә кайтам, яндарымдан һагыш ибелһә, борсылудар эреп юкка сыгам, һинең кулдарыңдан һөйелһә. Йөрәгерәк кайтамасай бәгърем, мәшәкатьтән әҙерәк арынһам, баласакка кайткан кеүек булам, иңдәреңә килеп һырылһам, үпкәләмәсәй һиңә кайтам, яндарымдан һагыш ибелһә, борсылудар эреп юкка сыгам, һинең кулдарыңдан һөйелһәм, үпкәләмәсәй һиңә кайтам, яндарымдан һагыш ибелһә, борсылудар эреп юкка сыгам, һинең кулдарыңдан һөйелһәм. Үпкәләмәсәй кайтмай һаңы дип, шатлык